Казанда Идел һәм Урал буе милли әдәбиятлары тикшеренү парадигмалары һәм практиклар дип исемләнгән күренекле Россия галиме, милли дөнья образларын өйрәнүгә караган хезмәтләр авторы Георгий Гачевның тууына 95 ел тулуга багышланган Гомум Россия фәнни-практик семинары узды. Семинар әлеге датага кагылышлы һәм милли әдәбиятларны өйрәнү мәсьәләләре берләштергән чараларның берсе. Фәнни-практик семинар эшендә Мәскәү, Башкортстан, Дагыстан, Калмыкия, Кырым Республикасы галимнәре катнашты. Семинарга Идел һәм Урал буе әдәбиятлары поэзиясы дигән күмәк монография әзерләнгән. Монда уртак булган проблемаларны уртага салып, шундый нәтиҗәле әңгәмә форматында без милли әдәбиятларны, Идел, Урал әдәбиятларны өйрәнү проблемаларын, тикшерү проблемаларын өйрәнеп, алдагы көннәрдә нинди мәсьәләләрне тикшерергә, нинди мәсьәләләргә игътибар итәргә бу өлкәдә, менә шуның турында перспективаларны барладык.